Хәерле кич, без сезгә шәршәмбе яңалыкларын тәкъдим итәргә әзер. Эфирда Айгөл Бәдретдинова. Алар белән таныша башлаганчы, бу көннең Тасырның 100 еллыгы белән бәйле истәлекле вакыйгаларын барлык. 1924 елның бу көнендә Казанда телефон станциясе эшли башлый. Ул 2100 абонентка исәпләнгән була. Тасырдагы элемтә оешмасы тарихы әле 1881 елда башлана. Ул елны Казанда беренче телефон линиясе ачыла. Әлеге линиядән хәрбиләр генә файдаланган. Казан телефон станциясе үз эшен сугыш елларында да туктатмый. Бүген ул илнең әйдәп баручы элемтә оешмаларының берсе. 1991 елның 13 майында Югары Совет сессиясендә Тасыр Конституциясенә үзгәреш кертелә. Ул Татарстан президенты вазифасын булдыру белән бәйле була. Халык депутатлары Тасыр президентын сайлау турындагы закон кабул итә. 27 май көне президент постына кандидатларны үзәк сайлау комиссиясе игълан итә. Яшерен сайлау нәтиҗәсендә 186 кеше Митимир Шәймиев кандидатурасын яклый. 2013 елның 13 майында Яшелүзән районының Яңатура технополисын яныгын камап ала. Йөзләгән миллион сумлык товарлары булган павильоннар тулысынча янып бетә. Бәхеткә кеше гомерләрен саклап калалар. Ә без бүгенге көн яңалыкларына күчәбез. Аларны вируста штрафлар да куркытмый. Кыен түгел. Вот бәяләрен күтәреп куйганнар невыносимо. Ни өчен әлмәтләр җәмәгать урыннарында битлек һәм перчатка киергә теләми? Филиза Хәмидуллина. Язгы чакырылыш дәвам итә. Армияга барасы килә, бу минем долг. Пандемия чорында егетләр медосмотрны ничек уза? Нинди саклык чаралары күрелә? Барысы хакында тулырак Руслан Хсенҗанов. Игелек йорты. Барыр урны булмаганнар монда килә. Дома бесконечные скандалы происходят. Авыр язмышлылар һәм аларга ярдәм иткән хәйрия проекты турында Фәйрүзә Мәҗитова. Сихри Кабан күле. И Кабан станет абсолютным центром культурной и общественной жизни Казани. Кабан күле төзекләндерүнең икенче этабында казанлыларны нәрсә көтә һәм ул кайчан ачылачак? Айза Шаймарданова. Тасырның яңа тарихында тагын бер истәлекле көн һәм алтын хәрефләр белән уелып язылган җиңүләр. Зенитка 20. Бүген иң яшь, ләкин шул ук вакытта дөньядагы иң күп титуллы волейбол клубы юбилеен билгеләп үтә. Казан командасы үз тарихында барлык җиңүләргә иреште. Барлыгы 33 кубок. Зенит тарихының иң мавыктыргыч мизгелләре безнең сюжетта. Казан исемен ишетүгә волейбол командалары мейданга чыгырга куркып тора. Югары үрләргә зенитлылар горур адымнар белән атлады. Түбән дивизионда башланган юл дөнья кубокларына кадәр илтте. Для меня все награды просто награды. Для меня самое главное вот. Минем өчен иң зур бүләк медаль. Волейбол ул команда белән уйный торган спорт төре. Шәхси бүләкләр дә команданың уртак хезмәте дип уйлыйм. Приятно, да, но стоит сказать это спасибо большое ребятам. Егетләргә зур рәхмәт, уенчыны команда чыныктыра, тренерлар штабына, табибларга рәхмәт. Алар булмаса җиңүләр дә яуламас идек. Бүген Зенит Россиядә һәм халыкара аренада иң күп җиңү яулаган команда. Казанлылар көндәшләргә оттырмый диярлек. Наша победа с отчетом 3-0. Мы показали высокое мастерство, класс. Я поздравляю всех наших болельщиков, всех любителей волейбола Республики Татарстан. Мы первые в стране. Дөнья клублары чемпионаты, 6 тапкыр чемпионнар лигасы, 10 мәртәбә Россия беренчелеге, 9 ил кубогы һәм 7 суперкубок. Казан волейбол музеенда буш урын юк диярлек. Победа без всякого преувеличения. Җиңү безнең җанатарларның да казанышы. Алар безнең өчен зур терәк. Авыр вакытларны да яхшыга юрыйлар. Медаль һәм җиңү түгел, җанатарлар мөһимрәк. Алда яңа максатлар һәм бурычлар. Мондый тарихы булган команда өчен икенче урын дигән төшенчә юк. Рания Абдрахманова, Алмаз Гафиятов, Илгиз Шәкуров, Яңа гасыр каналы. Бүген спортчылар да пандемия шартларында яши. Күнекмәләре онлайн үтә, хәтта чемпионатларында интернет аша гына уздыралар. Чөнки вакыты шундый. Гомумән авыручылар саны әлегә кимеми. Республикада узган тәүлектә коронавирус йоктыруның 87 яңа очрагы теркәлгән. Шуларның 3-се генә читтән кайткан, калганнары аралашу нәтиҗәсендә йоктырган. 31 кеше хастаханәгә озатылган, 56-сы өйдә дәвалана. Иң күп очрак Казан белән Апас районында теркәлгән. Апаста бүген бер юлы 20 кеше ачыклана. Районның үзендә бу хәлне изоляция кагыйдәләрен үтәмәү белән аңлаталар. Республика штабында исә тестлар күбрәк ясала. Шуңа шәһәрләрдән читтә урнашкан торак пунктларда да вирус йоктыручылар күп теркәлә башлады диләр. Россиядәге вазгыятькә килгәндә авыручылар саны соңгы тәүлектә 10,028 кешегә артты.
Хәзер эшнең иң җаваплысы табиблар, медицина хезмәткәрләре җилкәсендә өйләренә кайта алмыйча берничә смена хезмәт куялар. Бүген аларның күңелен бераз булса да күрү өчен республиканың йогышлы авырулар хастаханәсенә чәй тәм-томнары тапшырдылар. Аны табибларга рәхмәт акциясенә дип Бердәм Россия партиясе әзерләгән. 300 җыелмада чәй, печенье, шоколад һәм каһвә бар. Татарстан хастаханәләренә тарату өчен 5000 пакет әзерләнгән. У нас стартовала благотворительно. Бездә табибка рәхмәт дип аталган тагын бер хәйрия акциясе башланды. Җыелган акчалар коронавирус белән көрәшүдә зыян күргән табибларны дәвалауга тотылачак. На сегодняшний день медицинские работники... Безнең медицина хезмәткәрләре көчәйтелгән режимда эшли. Алар өйләренә дә кайта алмыйча кунакханәдә яши. Шуңа рухи яктан да бик авыр. Җәмәгать оешмаларының ярдәме бик кирәк. Без дә үз чиратыбызда табибларга ярдәм итә алабыз. Моның өчен артык берни дә кирәкми. Алар үтенеп сораган гади кагыйдәләрне генә үтисе. Бер-береңнән ераграк торасы, кеше күп булган урыннарда битлек белән перчатка киясе. Бу таләпләрнең үтәлешен бүген Әлмәттә полиция хезмәткәрләре тикшерде. Филүзә Хәмидуллина яңа карар белән исәпләшүче һәм исәпләшмәүчеләрнең фикерен белеп кайтты. Бу шәһәр үзәге сәгать иртәнге 9 полиция хезмәткәрләре һәрбер җәмәгать транспортын туктата. Пассажирларның битлек перчаткада булу-булмавын тикшерәләр. Менә беренче туктатылган кеше. Аның битлеге дә перчаткасы да юк. Янәшәсендә генә калган пассажирлар дистанциядә сакланый. Яшь егет яңа таләпләр хакында ишеткән, бүген кияргә оныткан имеш. Всегда не носите, забывайте? Нет, сегодня первый день. Режимны үтәмәүчедән аңлатма алдылар. Иртәгә ул полиция идарәсенә килергә тиеш. Штраф күләмен суд билгеләячәк. 1 минутта узмый янә бер кешене туктаталар. Битлеге бар, перчаткасы юк. Яңа таләп буенча хәзер җәмәгать транспортында пассажирлар саклану чараларының икесен дә кияргә тиеш. Я никого ничего не трогаю. Мин беркемгә һәм бер нәрсәгә дә кагылмыйм. Нигә миңа перчатка кияргә? Автобуста ишекләр автомат рәвештә ачыла һәм ябыла. Мин анда кирип кенә утырам бит. Шәһәрнең кеше күп йөри торган кибетенә керәбез. Монда да яңа режимны бөтенесе дә үтәми. В общественном месте почему находитесь? Без маски были? Шунда ук кыз битлеген күтәреп куя, перчаткасы да сумкасында гына булган. Алай да беркетмә тутыралар. Старший лейтенант полиции Ситникова Фарида Фаридовна. Вы почему без перчаток находитесь? Бу сатып алучыга кисәтүенә ясадылар. Кибеткә перчатка сатып алырга килгән булып чыкты. Иң эшсезы биредә сатыла ди. Кыен түгел. Вот бәяләрен күтәреп куйганнар невыносимо. Сатучылар фикеренчә кибеткә саклык чаралары белән генә йөрергә кирәклеген һәркем белеп бетерми. Аларга яңа таләпләрне аңлаталар. Бик күп кеше йөри. Без аларны кертмибез. Алар кире чыга. И уже перчатка белән маска белән керә. Сакланабыз инде. Ширдән куркабыз бит инде. Нишесең инде. Таксистлар да хәзер яңа режимда эшли. Перчатка һәм битлек белән генә таксига утыра алуларын диспетчерлар пассажирларга телефон аша ук әйтеп куя. Алай да исәпләшмәгән клиентлар була икән. Маскасыз һәм битлексез пассажир шырыймы? Шырый. Күпме аларга нәрсәләр дисез? Утыртмыйбыз и все. Яңа карар нигезендә хәзер кеше күп булган урыннарда битлек кенә түгел, ә перчатка кию дә мәҗбүри. Аларның икесен кию генә вирусның таралмавына ярдәм итә ала. Бүген полиция хезмәткәрләре 100дән артык урынны, җәмәгать транспортларын, даруханәләрне һәм кибетләрне тикшерде. 1 сәгать эчендә генә 100дән артык хокук бузучыны ачыкладылар. Кемгәдер штраф салдылар, кемнәрдер беркетмә тутырды. Штрафның күләме 1000 сумнан 30 000 сумга кадәр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус инфекциясе бик тиз тараламыны күрсәтү өчен Япониядә генә гади тәҗрибә уздырганнар. 2 кешенең кулына күзгә күренми, әмма караңгыда яктырта торган буяу сөртәләр. Имеш бу вирус. Аннары алар хезмәттәшләре белән бер бүлмәдә ашап утыра. Әлеге видеоны карагыз әле, бүлмәдәге 10 кеше дә шул буяуга буяла. Вирус белән дә нәкъ шулай. Татарстан буенча битлек перчатка киюне тикшерү дәвам итәчәк. Хөкүмәт карары буенча 12 майдан алып бар кешедә җәмәгать урыннарында аларны киеп йөрергә тиеш. Әмма барысы да җәмәгать урыннары төшенчәсенең мәгънәсен аңлап бетерми булса кирәк. Бүген прокуратура моңа ачыклык кертте. Җәмәгать урыннары дип кешеләр файдалана алган биналар һәм территорияләр санала. Җәмәгать урыннарына урамнар, парк һәм скверлар, стадионнар, сәүдә һәм төрле хезмәт күрсәтүче биналар, мәдәният һәм спорт учрежденияләре, вокзал, аэропорт, җәмәгать транспорты, күп фатирлы йортларның подъезд эшләре керә. Гамәлдәге чикләүләргә битараф булучыларны административ җаваплылыкка тартачаклар. Штраф күләме 1000 сумнан алып 30 000 сумга кадәр. Изоляция режимы вакытындагы чикләүләрне бозган өчен Казанның Корстон, Роял Казан һәм Ривьера кунакханәләре җитәкчеләренә кисәтү ясалган. Бу хакта прокуратура хәбәр итә. Әлеге 2 отель социаль челтәрләрдәге сәхифәләрендә реклама урнаштырган була. Анда халыкка кунакханәдәге бүлмәләр масса күләм чаралар оештыру өчен тәкъдим ителә. Прокуратура әлеге хәлне тикшергән һәм кисәтү юллаган.
Казанда авыр хәлдә калган барыр урыны булмаган әниләр һәм аларның балалары өчен вакытлыча яшәп тору үзәге ачылды. Умиление хәйрия оешмасы булдыра. Шул рәвешле алар ярдәм янәшәдә дип аталган республика проектына кушыла. Фәйрүзә Мәҗитова итәк тутырып бала үстерүче әниләрнең приютта ничек яшәвен күрде. Бәрәңге дә яшелчәләр дә утыртканнар. Зур бакчалы бу йортта тагын күпме яшәячәкләре билгесез. Торыр урынсыз калган Люция Гыйбадуллина 4 бала әнисе. Кызлары белән монда килеп урнаша. Посадили отца детей. Иремне төрмәгә утырттылар. Мин балалар белән өйдә идем. Үз фатирыбыз юк, акча бетте. Балаларны Гаврош приютына бирергә куштылар. Ярты еланда тордылар. Үзем эшкә урнаштым, тик балаларны үз яныма алу мөмкинлеге булмады. Аннары миңа шушы йортны тәкъдим иттеләр. Казанның Вознесение бистәсендәге бу йортның ишеге әнә шундый авыр хәлдә калучылар өчен ачык. Это беременная женщина. Бу авырлы хатын-кызлар, кулында кичкенә балалары булган әниләр, торыр урыны булмагач яисә булып та туганнары тарафыннан рәнҗетелүчеләр. Безгә аларны дәүләт оешмаларыннан, хастаханәләрдән Әгәр без булмасак, балаларны әниләреннән айырырга туры килер иде. Людмила йөзен күрсәтергә теләмәде. Бер бүлмәле фатирны туганы белән бүлешә алмаган. Улы белән монда киләләр. Сюда попало то, что дома бесконечные скандалы. Өйдә бетмәс төкәнмәс тавыш, яшәргә, суларга ирек бирмиләр. Минем үз туганым шулай эшли. Миңа бик уңайсыз, тик нишләп тә булмый, бала белән барыр җирем юк. 3 катлы йорт, зур-зур бүлмәләр. Монда бер юлы 15 гаилә яши ала. Әлегә 4. Ким дигәндә 3 ай торалар. Балалар белән педагог шөгыльләнә, үзләре белән психолог. Тәҗрибә күрсәткән, монда яшәп китүчеләрнең тормышлары киләчәктә җайлана. Действительно, есть женщины, которые... Чынлап та приютта яшәп киткән хатын-кызлар белән элемтәдә торабыз, унысы кияүгә чыккан, күбесе ире белән татулашкан. Бу йортта хатын-кызлар бушлай яши, аларга гап-гади кешеләр ярдәм итә. Умиление хәйрия үзәгенең бу проекты грант хисабына тормышка ашырылган. Хәзер ул акча беткән. Бу елның апрелендә киң күңелле кешеләр шушы йортны арендага алырга акча биргән. Монда тагын ризык, савыт-саба, кием салым, урын, җир, җиһазлар кирәк. Теләге булганнар ярдәм кулын суза ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Гаризаларны кайчанга кадәр җибәрергә, ни өчен портал эшләми, акча кайчан күчәчәк? Владимир Путинның балалары булган гаиләләргә яңа төр түләү турындагы карарыннан соң халыкта мең сорау туды. Бүген аларга пенсия фонды җавап бирде. Пособие Россия гражданнары өчен генә, аны алу өчен гариза кабул ителә башлаган. Аны баланың әтисе яки әнисе генә тутырга тиеш. Иң мөһиме анкеталарны дөрес итеп тутыру. Бер ялгыш китсә дә акча күчми, акча бары тик банк картасына гына күчерелә, почта бүлекләрендә алу каралмаган, опекуннарга пенсия фондына шәхсән килергә кирәк. Исполнилось 15 мая 3 года. Әгәр балага 15 майда 3 яшь тула икән, бу гаиләгә 5 мең дә 10 мең дә түләнәчәк. Әгәр аңа 3 яшь 1 июльдән соң тулса, 10 мең генә күчерелә. 3-тән 16 яшькә кадәрге балаларга 10 мең түләнә, әгәр балага 16 яшь 11 майга кадәр тулган икән, бу очракта аңа бернинди түләү дә юк. Быел әлеге датадан соңрак туучылар пособиегә өметләнә ала. Гаризаларны 1 октябрьгә кадәр тапшырырга кирәк. Заявления, которые приняты в мае. Майда гариза язган кешеләргә акча 1 июньнән түләнә башлый. Ул банк картасына күчерелә. 1 июньнән соң кабул ителгән гаризалар 5 көн эчендә каралып, акча 3 көн эчендә күчәчәк. Тапшыруны дәвам итәбез. Татарстанда изоляция режимы йомшару белән бер рәттән хәрби хезмәткә чакырылыш комиссиясе утырышлары башланды. Искәртеп узабыз, быел коронавирус дип тормыйлар. Чакырылыш үз вакытында һәм тулы күләмдә узачак. Хәзер егетләр медицина тикшерүе үтә. Военкоматта нинди саклык чараларын күрәләр? Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Военкоматка кем генә килмәсен, аның иң беренче булып тән температурасын үлчиләр, хәтта безнең телеканал хезмәткәрләрен дә былай гына уздырмадылар. Пандемия игълан ителгәч, хәрби комиссариатлар булачак солдатлар турында белешмәләрне сырхауханәләрдән сорап алган. Хәзер егетләр медицина комиссиясын уза башлады. Хәрби хезмәткә чакырылучылар 7 табибка күренә. Чиратта торганда егетләр бер-берсе арасындагы дистанцияны сакларга тиеш. Рассаживаемся на сиденье с белыми полосками на социальную дистанцию. Табиблар һәм хезмәткәрләр битлекләрдән һәм перчаткалардан ияләшергә туры килә диләр. Шуңа күрә монда уңайсыз дип әйтеп булмый. Барысы да уңайлы һәм бөтенесе дә дөрес итеп эшләнгән дип уйлыйм. Тырышабыз дистанцияны да сакларга, кергән шәпкә аларның барысында дезрастурлар белән кулларын систарталар инде. Ләкин бүген военкоматка килүчеләр арасында битлек кымашаулык тудыра диючеләр дә бар. Дышать неудобно в маске вообще. Быстро все. То есть я сделал буквально за один день. Хәрби хезмәткә чакыру комиссиясе утырышына килгән белгечләр дә ара калдырып утырган. Бүген 12 егеткә армиягә чакыру кәгазе тапшырдылар. Армияга барасы килә, бит бу минем долг. Кечкенә дә мин баскетбол уйнадым.
Һәм футбол, волейбол. Перчаткалар, маскалар белән кыен түгелме медкомиссия үтәргә? Юк. Бөтенесе әйбәт. Потоки призывников. Без элеккеге кебек комиссия узу өчен егетләрне күпләп чакырмыйбыз. Бинада бер юлы хәрби хезмәткә чакырылган 20-дән артык кеше булырга тиеш түгел. Татарстанның төп җыелма пунктында егетләрнең барысына да коронавируска тест ясыйлар. Диагноз расланса, андыйларны 15 июльдән соң гына җибәрәләр. Әлбәттә, сауыккан очракта гына. Быелгы язгы чакырылышта ватанны сакларга 3000 егет китәргә тиеш. Руслан Хусаинов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус сәбәпле туктап торган паромнар да эшли башлады. Хәзер татарстанлылар су юлы белән Аракчинодан Югары Осланга барып җитә ала. Бер көнгә 1000-нән артык машина һәм 500 пассажир бер ярдан икенче ярга чыга. Пандемия паромнар йөрешенә ничек тәэсир иткән һәм су юлыннан тагын кайларга барып була, Илгиз Шәкүров шул хакта. Инде гадәткә кергән кагыйдәләр монда да үтәлә. Тән температурасын тикшерәләр, битлек һәм перчаткалар кию мәҗбүри. Татарстанда пандемия сәбәпле ябылып торган паромнар кабат үз эшен башлады. Обслуживание пассажиров производит сток. Саклану чаралары булган кешеләргә генә хезмәт күрсәтәбез. Кемнең битлеге һәм перчаткасы юк, аларга билет сатылмый. Машина өчен билет бәясе 250, пассажирларга 60 сум. Аракчино Югары Ослан арасында бер юлы 5 паром йөри. Иделне иртәнге 6-дан кичке 9-га кадәр кичеп була. Паромнар 7 минут сайын килә. Машина йөртүчеләр өчен су юлы белән йөрү бик уңайлы. Паром белән чыккан очракта юл 50 километрга кыскара. Ә инде бер рейска якынча 15 машина һәм 80 пассажир сыя. Су кичүенә ихтыяҗ бар. Трассадан җилдергәнчә, салмак кына хәрәкәт итүче пароходтан Идел дулкыннарын күзәтеп баруы рәхәтрәк күрәсең. Барам Югары Осланга, әниләр янына. Кайтабыз затмага шул 2 тапкыр инде. Тиз. Мен әйтәм бит 20 минутта барып җитәбез. И видом любуемся, и отдыхаем пока едем. Икенче ярга чыгып җитү өчен 17 минут вакыт кирәк дип паром капитаны Николай Самарин. Аның бабасы да шкипер булган. Хәзер улы да капитан. На этом теплоходе с 84 года. Мин 1984 елдан штурвал артында эшемне бик яратам. Иң мөһиме ул кешеләргә файда китерә. Татарстанда машиналарны ярдан ярга йөртү өчен 2 маршрут бар. Берсе Аракчинодан Югары Осланга булса, икенчесе Яшел Үзәннән Карамалы тауга. Паромнар ноябрьгә кадәр эшләячәк. Татарстанда су юлы 1 майдан ачылды. Казан елга портыннан теплоходлар әлегә Югары Осланга һәм Ташкабакка кадәр йөри. Тиздән Тәтешкә, Болгарга һәм Зөягә рейслар ачылыр дип көтелә. Илгиз Шәкүров, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. ЮНЕСКО һәйкәлләре исемлегенә кергән борынгы Болгардагы җир катламын бульдозер белән иттергәннәр. Тарихи катламны кем кузгаткан? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Сихри Кабан күле. И Кабан станет абсолютным центром культурной и общественной жизни Казани. Кабан күле төзекләндерүнең икенче этабында казанлыларны нәрсә көтә һәм ул кайчан ачылачак? Айза Шаймардан. Тукай районында кыргый хайваннарны кутыру шириннән вакцинацияләү профилактик чаралары башланды. Бүгенге көндә авыл маллары да вакцинироваться ителә, һәм инде төлкеләр дә вакцинироваться итә. Бу хакта тулырак Илшат Аюпов. Үсенте белән орлык бездән, яшешә сездән. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгы быелдан кабат шундый программаны гамәлгә ашыра башлады. Алар президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча республика халкына бушлай яшешә орлыклары тарата. Көзен шуның уңышын халыктан сатып алачаклар. Программаның үзенчәлекләре турында Рәния Абдрахманова. Кәбестәнне менә шай тартып алабыз. Һәр бер ячейкасыннан. Да менә шай иттереп, матур гына иттереп, ящикләргә салабыз. Бу тартмаларга тутырылган кәбестә үсентеләре Элки районына китәчәк. Татарстанның авыл хуҗалыгы тәкъдим иткән программа буенча һәр җирлеккә билгеле бер күләмдә орлык үсенте каралган, алар бушлай бирелә. Безгә 4500 кәбестә үсентесе бирделәр. Без аны авыл җирлекләре башлыкларына таратабыз, алар инде үзләренең авыл халкына таратачаклар. Халыкка таратыла торган яшелчәләр арасында кәбестә үсентеләре генә түгел, суган, чигендер, кишер орлыклары да бар. Әйтик, Лаеш районында бүген 20дән артык авыл җирлеге исәпләнә. Һәм әгәр дә бу районга каядыр 800 килограмм суган орлыгы биргәннәр дип санасак, димәк һәр авыл җирлегенә каядыр 40 килограмм орлык туры килгән дигән сүз.
Ырлык һәм үсентеләрне Татарстанның кулланучылар берлеге әзерләп табып бирә. Ырлыкларның кайберләрен Мәскәү өлкәсеннән дә кайтартканнар. Программада нинди районнар катнаша? Бушлай үсентеләрне алу өчен кая мөрәҗәгать итәргә? Үстерелгән яшелчәләрне халыктан кем сатып алачак? Бу хакта тулырак шимбә көнне адымнар тапшыруыннан карагыз. Ул кичке 8дә башлана. Лаеш районыннан Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Яз айлары кыргый хайваннарны кытыру чиреннән саклау чоры быел Татарстан буенча урман тирәләре авыл буйларында 2 миллионга якын вакцина таратылачак. Бүген белгечләр Тукай районы Калмаш авылы янында эшләде. Кыргый җәнлекләр өчен алар тәмле дарулар калдыра. Аның нечкәлекләре һәм беренче нәтиҗәсе хакында Илшат Аюпов. Это лисья нора, да, вот мы раскидываем оральную вакцину, она называется Робистав. Ит тәме килгән менә шундый шокмакларны җәнлекләр бик рәхәтләнеп ашый. Эчендә дару вакцина. Күскә авылы ветеринарлары бу эшне якын тирә авылларда яз көз башкаралар. Бу вакцина менә тирә авыл тирәләрендә, яннары кырларда инде төлке иннәре күренсә шул тирәләргә, урман тирәләренә, аннан соң үләт базлары тирәләренә ыргытабыз инде. Кытыру чирен иң күп таратучы кыргый җәнлек ул төлкеләр. Кытырган төлкенең авылга килүе йорт хайваннарына, этләр, хәтта кешеләргә ташлану очрагы да билгеле. Шуңа күрә беренче чиратта авылларга якын булган агачлыкларны йөреп чыгалар. Хәзерге вакытта Калмаш авылы янәшәсендәге әлеге күп чакрымлы урман полосасын вакцинацияләштерү бара. Ветеринария хезмәткәрләре көненә дистәләгән чакрым җир үтә. Брикетны 200-250 метрга бер куеп барырга кирәк. Тукай районында гына да быел 24 мең шундый вакцина таратылачак. Ул федераль һәм республика бюджетыннан финанслана. Районның ветеринария берләшмәсе җитәкчесе әйтүенчә, бу эшнең нәтиҗәсе күз алдында. Быелгысы елда безнең Тукай районы буенча 2 случай булды. Кызганычка каршы, кытыру чиреннән коткарып калганы бүгенге көндә авыл малларда вакцинироваться ителә һәм инде төлкеләрдә вакцинироваться итә. Безнең контакт булмады, бер мал белән дә контактлары булмады. Безнең шул коткарайын. Вакцинация республиканың барлык районнарында да бара. На весенний период запланировано 900 тысяч доз вакцины. Язгы чорда 900 мең вакцина тарату планлаштырыла. Көз көне тагын шуның кадәр. Шушы эш нәтиҗәсендә республикада соңгы 4 елда кытыру чирен юктыру очраклары 10 тапкырга кимеде. Әлеге вакцина йорт хайваннары өчен зыянсыз дип белгечләре. Тик шулай да аны паркларда, ял итү урыннарында кую тыела. Торак пунктларыннан читтәрәк булган агачлыклар үзәннәрдә тараталар. Тукай районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Коронавирус расланган кешеләрнең йорт хайваннары бар икән, алар турында кичекмәстән ветеринария хезмәтенә хәбәр итү сорала. Кайнар линия телефонын экранда күрәсез. Үтмәчләргә авыру коронавирус яктырган кешедән күчәргә мөмкин, башка төр хайваннарга шул исәптән мал туарга бу авыру күчми. Шулай да ферма хуҗаларын уяулыкны югалтмаска ветеринария санитария кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыралар. Мал туарда коронавирус дип шикләнгән очракта ветеринария хезмәтенә хәбәр итеп була. Күңелле яңалык 2 атнадан Казанда Кабан күленең 2нче яры ачылачак. Монда инде 1 елдан артык төзелеш бара. Хәзер соңгы эшләрне тәмамлыйлар һәм бу урынны спортчылар, табигать сөючеләр, гаиләләр өчен дә кызыклы булачак дип вәгъдә итәләр. Күл буендагы матурлыкны ертәнге сәгатьләрдә Айзат Шаймарданов күреп кайтты. Вот здесь у нас будет каскад фиточных сооружений, как вода будет забираться из кабана и спускаться через каскады, очищенная, выходить обратно в озеро. Кабан күле яр буен төзекләндерү ул беренче чиратта күлне чистартудан гыйбарәт. Монда барлыгы 5 чистарту корылмасы төзелә. Хәтта махсус камышлар утыртыла. Ни гаҗәп, Кабан күлендә чумга кышлары арткан. Әлеге проектны җитәкләүче Наталья Фишман Бикмәмбәтова сөйләвенчә, һәр кеше биредә үзенә урын таба алачак. А вот в этих отверстиях будет такая сетка. По сути, это будет большой гамак, нависающий над водой, для того, чтобы человек после тяжелой тренировки отдохнуть и остыть. Монда спортчыларга резин катлам белән тышланган махсус спорт пирсы булачак. Икенчелешендә кафе, күңел ачу урыннары, амфитеатр, ишкәк ишү мәктәбе урнашачак. Кабан күленең бу яр буе өлеше шул кадәр узын һәм бай ки, монда юл күрсәткече ярдәменнән башка йөреп булмый. На этом изображении все функциональные зоны будут обозначены. Кабан күленең үзенең дендра паркы да булачак. Монда Татарстанда һәм гомумән безнең климатта үсә алган барлык агачларны, куакларны утыртачаклар. 3,5 гектар майдан бүленгән. Һәм менә таллар гына да биредә 7 төрдә. Һәм күрәсез, бик матур ямьлеген әйтеп үсеп тә киткән.
Кабан күлен төзекләндерү сыгылмалы тосма концепциясы кысаларында эшләнә. Узган елда шуның өчен Агахан премиясына лаек булды. Максат түбән, урта, югары Кабанны бер экосистемага берләштерү. Безусловно, мы очень, на самом деле, серьезно относимся к своему. Без үзебезгә алган җаваплылыкка җитди карыйбыз. Халыкара архитектура конкурсын уздырып, җиңү яулаганбыз икән. Без бу концепция кысаларында эшләргә тиеш. Инде май азагында Камал театрына Мәрҗани һәйкәленә кадәр эшләнгән яр буе өлеше ачылачак. Икенче якта эш кайный. Эшчеләр бер көнгә дә тукталмый. Кабан күленең икенче чираты менә шушы Назарбаев урамындагы күпер янында тамамланачак. Инде быел ул Мәрҗани урамына кадәр барып җитәчәк. Инде киләчәктә исә киләсе елларда Мәрҗани урамындагы яр буен тулысынча төзекләндерергә җыеналар. Инде нәкъ менә шушы урында исә икенче ярга кадәр махсус җәяүлләр басмасы ясалачак. Ул суга шул кадәр якын булачак ки, кешеләр үзләрен суда басып йөргән кебек хис итәчәк. Бары тик бер урында гына 2 метр ярымга күтәрәчәкләр, махсус катерлар узып китәр өчен. Барысы да әлегә планда гына. Айза Шаймарданов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Акбарс домнан фатир сатып алучыларга 5%-ка кадәр кэшбэк. Фатирлы да буласың, отышлы да каласың. Без кайда? Иге шунда. Казандагы телефон 295 77 77. Тулырак мәгълүмат akbars-dom.ru сайтында. Купи квартиру онлайн от Акбарс-Дом. Дом там, где мы. Телефон в Казани 295 47. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда яңгыр явачак 14 градуска кадәр җылы. Республикабызда циклон тәэсирендә төнге сәгатьләрдә явым-төшемнәр арта, температура 1 градуска төшә. Шулайда һава шартлары уңай саклана. Төньяк-көнчыгышта +14 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскта аязучан болытлы һава урыны белән яңгыр яву көтелә. Атна ахырында кайбер районнарда көчле җил һәм яшен булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш, Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, иртәнге сәгатьләрдә көнбатыштан көчле җил. Көньяк-көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә явым-төшемнәр көтелми, 15 градус җылы. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аязучан болытлы һава, температура шулай ук +15 градус. Һәр көн кирәк кадәр яхшы булмаса да, һәр көндә ниндидер яхшылык бар ди халык әйтемнәрендә. Доктор Оз федераль челтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Арка һәм буыннар авыртуын доктор Оста бер кайда да дәваламаган кебек дәвалыйлар. Акыллы машиналар хирург скальпелен һәм протезны алмаштырырга сәләтле. Күп очракта бер сеанста җитә. Хәзер үк доктор Остка ярты бәядән генә кабул итүгә язылыгыз. Казанда явым-төшемнәр юк диярлек, 15 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы күтәрелә. Төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 37%. Җирдән магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз.